Бүгін Тілешінің Батыр спорт комплексында қобаттан күреш бәйгесі кірлей. РСФСРның татарша күреш бойынша спорт ұстасы Фуат Шайдуллин призына күреш ярышлары бара. Береде 1998 елдан яшірек күрешшілер бел алышла. Ең зор күрешшіге 17 яш болса, ең яш күрешшіге бары тек 7 яш. Бүгінгі ярыш район сабантуйларының батыры, көп тапқырлар республика күләм күреш бәйгелерінің жеңушесі, РСФСРның спорт ұстасы, Татарстанның атказанган төзүчесе Фуат Шайдуллин призына үтте. Тілешіде әлеге бәйге быйыл 3-нче тапқыр уза. Биредә Тілеші районынан 12 команда һәм Биектау, Саба, Балык Бистәсе районнарыннан килгән укучылар барлыгы 150-гә якын көрәшче катнашты. Бүгенге ярышны район башлыгы Илдус Зарипов ачып җибәрде. Ул көрәшчеләргә уңышлар теләп, Тілеші балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе директоры Динар Гыниятуллин һәм әлеге мәктәп тренеры Илшат Захидуллинга Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы күкрәк билгесе тапшырды. Тормыш үзе бер көрәш. Бер җиңәсең, бер җиңеләсең ди. Ярышларны тамаша кылучы Фуат Шайдуллин. Мына инде 3 тапкыр уздырабыз. Мында елдан-ел көрәшләр арта. Хәзер инде якын тирә районнардан да киләләр. Ул Сабадан, Балташтан, Аршадан һәм башка шундый төбәкләрдән киләләр. Бик матур уздырыла. Мин уйлыйм, бу татар көрәшен алга уздыруга зур әйтергеч булып тора. Тілеші төбәге атказанган спорт осталарына, данлыклы көрәшчеләргә бай төбәк. Шулар рәтенә күптән түгел Илдар Мараков белән Динар Каримуллин да өстәлде. Уңышка ирешүнең сыры да кеше яшьтән үк көрәш белән шөгыльләнү ди Илдар Мараков. Тренировкага йөргән вакытта гына аның теге шөгыльләнгән вакытта ул сүз юк, шитен инде. Авырттырган вакытларда, травма вакытларда, менә җиңеп кайткач ул ничектер күңелләр күтәрелеп китә. Һаман җиңәсе килә. Шуңа күрә үзе алдында һәр бала цель куйсын иде. Цель куйгач инде ул җиңүгә, ирешергә җиңелрәктер дип уйлыйм. Бүгенге ярышта катнашучы иң кечкенә көрәшчеләр дә сынатмый. Бер-берсе белән көрәшеп, бил алыша. Улымәтәскә авылы көрәшчеләре бүгенге ярышта иң көчле командаларның берсе. Остазыбыз Венер Аскаров безне көрәш серләренә өйрәтә ди Илдар. Көрәшкә әзерләнү һәрбер көрәштә аерым әзерләнергә кирәк инде, һәрбер көрәш үзенчә авыр дигәндәй. Ничә ел, мин 11 ел буе көрәшәм. Бу көрәштә 3нче ел рәттән көрәшәм. Моңа кадәр әле 2 ел рәткә беренче урын алган идем. Быел белмим нәрсә булыр. Соперниклар бик көчле алай дисәгез, көчсез булмаган көрәшче юк инде. Алар һәрберсе индивидуаль үзләренчә әзерләнә. Но кеше дигәндә бүгенге көндә шәткә командасы бик кеше команда, үзләренең бик кеше көрәшчеләр бәлки килгән. Мишә командалардан начар түгел. Барлык командада кеше, мин аерым әйтмәсәм аерым. Ярышларны тамаша кылырга да кайчандыр мәйданда бил алышкан көрәшчеләр килгән. Үзем мәйданга чыкмасам да, алар өчен җан атып утырырга яратам ди иске җиридән Мәхмүт абый Гарипов. Безнең авыл кешесе Фуат Шайдуллин. Аның әтиләре дә элегелектән шундый көрәшче булганнар. Мин аларны менә шуның өчен мин аларны бик хөрмәт итәм көрәшчеләрне. Бunda безнең авыл яшь көрәшчеләр бик катнаша, алар өчен җан атырга килдем. Бик матур көрәш күрсәтәләр иншалла. Яшьләрдә өмет бар инде. Шул кадәрле көрәшне яраталар. Безнең Урымшыйма халкы элегелектән, элекке вакыттан ук инде көрәшчеләргә бик бай булган. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә, беренче урында Улымәтәскә, икенче урында Улынырсы, өченче урында Шәткә авылы командалары калды. Ярышларда иң яшь көрәшче Баландыш авылыннан 2009 елга Хайретдинов Ибрахим махсус бүләккә ия булды. Алсу Җиһаншина, Ирек Сафин, Тілеші телевидениесе.